Республикабызда елда уздырылып килә торган яшь шагыйрьләр һәм язучылар өчен татар телендә яшел сигналга сәяхәт дип исемләнгән бәйге тамамланды. Казан дәүләт мәдәният институтында әлеге конкурска нәтиҗә ясадылар. Кемнәр җиңүче дип табылды? Фәннур Хәсәнов репортажында. Яшел сигналга сәяхәт республика конкурсын Татарстан язучылар берлеге тормыш именлеге фәнли үзәге һәм Казан дәүләт мәдәният институты белән берлектә оештырды. Бәйгедә юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүне пропагандалаучы яшь шагыйрьләр һәм язучылар катнашты. Бу безнең конкурс яшел сигналга сәяхәт дәүләт бюджет учреждениесе белән һәм юл хәрәкәте именлеге инспекциясе белән без бу конкурсны оештырабыз. Һәм бу балалар бөтен республикадан безгә килделәр бүген, и без бүген аларга урыннарны билгеләйбез. Аларның һәрбер эше беренче урынга ялауы. Һәрбер тема актуаль, и без аларга бик рәхмәтле. Яшел сигналга сәяхәт республика иҗади конкурсының төп максаты татар телен популярлаштыру, шулай ук балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләрне һәм кече сыйныф укучыларын юлда иминлек кагыйдәләренә өйрәтүне, шигърият һәм шәшмә әсәрләр аша пропагандалауны, популярлаштыруны күздә тота. Мин жюри әгъзасы буларак ничәнче ел бу чарада катнашам. Татарча укыган шушы язмаларда әкият рәвешендә язылганнары да, шигырь рәвешендә язылганнары да, пьеса рәвешендә язылганнары да бар иде. Һәм ничектер дип әйтим, марсианнар да бар иде монда. Марсианнарга да аңлаталар иде балалар. Менә ничек итеп җирсәң генә зебра аша чыкканда, юл аша чыкканда һәм әлбәттә теге машиналар белән йөргәндә ничек үзеңне тотырга икәнен балалар моны белеп язалар. Җиңүемә шундый шатмын. Бу конкурс бик үзенчәлекле конкурс. Ул бит балалар өчен иң беренчедән һәм тәрбиячеләр өчен бигрәк тә, чөнки без нәкъ менә балаларны шушы юл йөрү кагыйдәләренә өйрәтәбез. Бу конкурс бик кирәкле конкурс дип саныйм. Җиңүчеләрне берничә номинациядә билгеләделәр. Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.